Шушы көннәрдә матур табигатьле Үрнәк авылында дөньяга килеп, бүгенге көндә югары яркәйдә матур гомер кичерүче кадерле әниебез, ягымлы нәнәебез Өмәмә Мәснәви кызы Шәрәфетдинова 60 яшьлек күркәм юбилейын билгели. Без аның газиз балалары кадерлебезнең истәлекле көне белән кайнар котларга ашыгабыз. Әниебез, сиңа матур бәйрәмең көнендә нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр төсле. Безнең йөрәкләрдә булган саф теләкләрне, сиңа булган хисләрне бер котлау хатында гына әйтеп бетерергә мөмкин түгел. Без сиңа иң беренче чиратта имәндәй нык сәламәтлек, балаларың, оныкларың игелегендә дөньяның матурлыгын, рәхәтлеген күреп яшәүеңне телибез. Хөрмәткә лаек әниебез, әтиебез Наил Салихҗан улы белән безгә 2 балага гомер бүләк итеп, кадерләп, тәрбияләп үстереп, аңң белем биреп, һәр кайсыбызны олы тормыш юлына чыгардылар. Агымдагы елда аларның бергә гаилә корып яшәүләренә дә 400 ел тулды. Безнең өчен иң кадерле, газизләрдән газиз булган әти һәм әниебез. Сезгә имин тормыш, бәхетле картлык, иң мөһиме картлыктагы күңел тынычлыгы, тигезлек һәм корыштай нык саулык, сәламәтлек. Тормышыбызга ямь өстәп, авырмыйча яшәүегезне, озын гомер итүегезне телибез. Барысы өчен дә мең рәхмәт сезгә. Инде киләчәктә дә шулай ашкынып кунакка кайтыр йортыбызны утлары мәңге сүнмәсен иде. Безне сагынып каршы алырдай әни-әтиебезнең күзләре һәр вакыт балкып, нур чәчеп торсын иде. Кадерле әниебез, яраткан җир йөзендәге газизләрдән газиз кешебез. Киләчәк тормышың матур вакыйгаларга бай булсын, шатлык сөйнешләре күп булсын. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сиңа барында ак карлар, аппак бәхет яусын туган көннең һәр бер таңында. Гаиләбезнең җылы кояшы син, якты нурлар сибеп балкыйсың, балаларыңа җылы биреп, гомер юлларыннан атлыйсың. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бары шатлыклар. Иң изге теләкләр белән балаларың, улың Радик, киленең Гөлфия, кызың Айгөл, киявең Данил, оныкларың Ратмир, Диана, Булат, Кира. Хөрмәтле Өмәмә Мәснәви кызы Шәрәфетдинова, 60 яшьлек күркәм юбилейгыз котлы булсын. Ходай Тәгалә барыр юлларыгызга бәхет, шатлык, сәламәтлек дигән изге төшенчәләрне язып куйсын. Балаларыгыз белән тагын күп еллар бергәлектә, бердәмлектә Наил абый белән тигез гомер кичерергә язсын сезгә. Хат авторларының җыр бүләген сезгә тапшырабыз. Sabı idik, eligine beleki. Ni arada yağızdan ışkan bize niyeti. Işırdık da onu tügel, bugün de bala disiz. Yaşagenşe biz dip kanat, yaşagenşe biz dip kanat, kağa turgansız bitsiz. Etiyen dileklerim, küreklerimde taşar. Sizge bulgun hislerimni, balalık rahmetlerimni işittirem şu şıcırның kıyı sözleri aşar. Bәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомерем
Яшьлегебез үтте диеп уфтанып утырмагыз. Сезнең яшьлек көзгесебез, сезнең яшьлек көзгесебез, безгә генә карагыз. Сабырлык ул әнисиннән, батырлык әтисиннән, тормыштагы түземсезлекләр генә үзебездән, мәрхәмәтлекләр сездән. Әти-әни теләкләрем күкрәкләремдә таша, сезгә булган хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көе сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Сезнең янда бездә һаман бала булып калабыз. Хәлләрнең төрле чагы бар, хәлләрнең төрле чагы бар, сездән көчләр алабыз. Вакытлары җитми диеп көянләнгәнегездә, сезнең кадәр булмасак та, сезнең кадәр булмасак та, сез дип янарбыз без дә. Сезгә булган хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көе сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Яшәсәм иде зурлап.